Габдулла Тукай, Таян Аллага. Әй бәхәле, әй кадерле, әй гөнаһсыз яшь бала, Рәхмәте бик киң аның, һәрдам таян син Аллага. Саф әле күңелең синең, һичбер бозык уй кермәгән, Пакь телең дә, һич яраусыз сүзләр әйтеп күрмәгән. Пакь җаның һәм пакь тәнең, барлык вөҗүдең пакь синең. Син фәрештә валчыгысың, йөзләрең аппак синең. Кыл дога, ихлас белән тезлән дә кыйбла каршына, бел аны, керсез күңелдән тугры юл бар гаршенә. Әй бәхәле, әй кадерле, әй гөнаһсыз яшь бала, рәхмәте бик киң аның, һәрдам таян син Аллага. Ассаламу алейкум, хәерле көн, кадерле милләттәшләребез. Безнең бөек шәхесебез Габдулла Тукайның шушы зур, э, тирән шигыренә өстәп, шуны гына әйтәсем килә. Йөрәккә сүнмәс итеп иман бир Алла, эшләнгән гамәлләрне кабул ит Алла. Берләшсә бөтен дөнья татарлары, аларга бар бәхетне.